Бүген бар ир-атларны да 23 февраль ватанны саклаучылар көне белән кутлаганда аерым сәлам булып, Зур Черкли авылыннан килгән котлау хатын укып китәсем килә. Зур Черкли авылы мәктәбенең 4нче Б сыйныф егет укучыларын, сыйныф җитәкчеләре Флора Сабитовна һәм сыйныфташ кызлары котларга булганнар. 4 ел буена бергә укып килгән иң батыр, иң матур, иң акыллы һәм иң тыйнак егетләребезне бәйрәм белән котлысыбыз килә. Бер уйласаң, бу өлкән ир-атлар бәйрәме генә диярләр. Әмма без былай уйламыйбыз. Чөнки шундый кечкенә чактан ук үз ватаныңны яратып, аны саклаучылар булырга хәзерләнеп үсүчеләр сезнең бәйрәмегез дә бу, малайлар. Сыйныфыбыз бик дус һәм тату. Һәр вакыт без кызларны яклап кына, саклап кына яшисез. Шуңа да без бик рәхмәтле сезгә. Ватан ул бик гомумиләштерелгән сүз. Бу сүзне әйткәндә без туган җирне генә түгел, әти-әнине дә, балаларны да, гаиләне дә күз алдында тотабыз. Ватанны саклаучылар дип сезгә, кадерле егетләребез, дәшәбез. Әйе, тормышның иң кадерле төшенчәләре, туган җир, ата-ана, бала, гаилә иминлеге сезнең җилкәләрегезгә салыначак. Нинди зур җаваплылык. Шул җаваплылыкны үз өстегездә тоеп, ватанны саклаучылар сафында булырга язсын. Рәхмәт сезгә безнең күңелләрдә ышаныч һәм тынычлык уятканыгыз өчен. Бер кайчан да авырмагыз, сау-сәламәт булыгыз. Көчле иңнәр күләгәсендә без үзебезне һәр вакыт ныклы терәкле, бәхетле кешеләр итеп тоярбыз. Бер бәйрәм бар февральдә. Кадерле ул һәр кемгә. Аны иң зур бәйрәм диеп мөмкин хәтта әйтергә. Ул тынычлык бәйрәме. Аны һәр кеше белә. Ватанны саклаучылар бәйрәме дип йөртелә. Ул солдатлар бәйрәме. Без котлыйбыз булачак әтиләрне, абыйларны һәм батыр солдатларны. Безнең сыйныфта иң әйбәт укый егетләребез. Һәр вакытта шатлык тулы безнең күңелләребез. Алар белән тик дус булып, бергә белем алабыз. Күрсәткән батырлыкларга тик сокланып калабыз. Алар тиздән үсеп җитеп армиягә китерләр, ватанны саклаучы булып инде үсеп җитәрләр. Без сезгә тик горурланып, шатланып кына карыйк. Һәр вакыт дус сыйныфташлар, якыннар булып калыйк. Кадерле 4нче Б сыйныф укучы егетләре, чын күңелдән котлап, без дә сезгә музыкаль бүләк юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Пассажирлар һәм каршы алучылар игътибарына. Мәскәү-Казан поезды 5нче юлга килеп туктады. Гомеремнең юлларында генә булмасын, түгел бер дә уфтанырлык, бар бит әле таянырлык. Дустым минем юлдашым, дустым минем юлдашым. Ни килсә дә, ни күрсәк тә, яннарымда булгынна, дөньяларда ни җитә шул егетләр дуслыгына. Ни килсә дә, ни күрсәк тә, яннарымда булгынна, дөньяларда ни җитә шул егетләр дуслыгына. Бер-беребезнең хәлләрен караштан да күрәбез, өлгерербез барысына, шатлыгында, кайгысында тигез итеп бүләбез, тигез итеп бүләбез. Ни килсә дә, ни күрсәк тә, яннарымда булгынна, дөньяларда ни җитә шул
егетләр дуслыгына. Ни килсә дә, ни күрсәк тә, яннарымда булганда, дөньяларда ни җитә шул егетләр дуслыгына. Без үпкәләүләрне, көнчелекне, ялганны, бергә булсак югалмабыз, гомергә хәлдән таймабыз. Күчерсәк тә тауларны, күчерсәк тә тауларны. Ни килсә дә, ни күрсәк тә, яннарым